Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Иске Колатка эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Исмаил Абдулхак улы Ахтямов каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан оныгы Ләйсән, тормыш иптәше Эмиль, оныклары Илнар һәм Самир, оныкчасы Руслан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөйкле бабакайыбыз 1948 елның 26 октябрендә Сәгадәт Сафовна һәм Абдулхак Усманович Ахтямовлар гаиләсендә икенче бала булып якты дөньяга аваз сала. Гади христиан гаиләсендә тәрбияләнгән бала буларак бик иртә бар эшкә дә өйрәнеп, нужа арбасына җигелә. Әти-әнисенең олы ярдәмчесе буларак үсеп җитешә. Ул һәр көнне таң беленү белән уяна. Гомер буе кояш белән бергә торырга гадәтләнгән, бөтен гомерен авыл хуҗалыгына багышлаган ир-атны районда белмәгән кеше дә юктыр. Буыннан буынга килгән җиргә булган мәхәббәтен, бар гомерен ул авыл хуҗалыгы белән бәйли. Авыл хуҗалыгы тармагы үзенең бар гомере тырыш хезмәте белән җиргә, авылга береккән уңган механизаторлар һәм терлекчеләрнең тырыш хезмәтенә таяна. Сабыр, кешелекле, техникасын һәр вакыт төзек тотучы уңган механизатор ул безнең бабай. Үз-үзен аямыйча, бар көчен, тырышлыгын куеп, туган ягына хезмәт иткән кеше. Эш дәверендә үзен хезмәт сөйшән, намуслы, тырыш белгеч итеп таныта. Колхоз рәисенең, авылдашларының ышанычын аклау өчен күңел биреп эшли. Төрле маркадагы тракторларда эшләп, белемнәрен арттырырга да өлгерә. Халык телендә эш сөйгән бәхетен табар дигән әйтем бар. Тәҗрибәле механизатор ак бәхетен кара басулардан тапкан. Намуслы хезмәтен аның күп төрле дәрәҗәдәге рәхмәт хатлары, почет грамоталары, хезмәт ударнигы билгесе, хезмәт даны ордены бизи. Әмма бабабызның иң олы бүләге ул гомере буе гаиләсе булды. Кадерле әбиебез белән баласын тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Әткәйебезгә дә тиешле тәрбия биреп, чын кеше итеп үстерделәр. Әйтергә кирәк, без дә бәхетле уныклар. Чөнки без әби-бабай янәшәсендә үсеп, аларның акыл тәҗрибәсен, бар мәхәббәтләрен дә үзебезгә сеңдердек. Бүген кадерле кешебезне котлап, бары җылы теләкләрне генә юллыйсыбыз килә. Бабакай, алда да әбиебез белән бер-берегезгә ыллы терәк, таяныч булып, парлы канат кагып, без килгәндә шатланып каршы алсагыз иде. Кул аякларыгыз сызлаусыз, узган көннәрегез сагышсыз булсын. Без сине бик яратабыз һәм бар игелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Бабабызны котлап бүген яздык шигырь юллары. Җыерчыклана башлаган инде аның куллары. Чәчләрдә бәс кунган хәзер, картлыкның гүзәл мәле. Я бер Раббым, яхшы булсын һәр вакыт аның хәле. 75 яшь аз түгел ул, ләкин күп тә димәслек. Сиңа әле бабакаем күзләр генә тимәслек. Түбәтәен киеп утыр табыннарның артына. 100 яшькә кадәр җитәргә насыйп булсын картыма. Олы бәхетләрен теләп, сиңа дуга кылабыз. Бүләк итеп бәйрәмеңә матур җырлар салабыз. Хөрмәтле Исмаил Абдулхакович, матур юбилеегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Сайын гомер дигәнебез, хатирәләр бара өстәлеп, рәхәте дә рәхәт түгеле дә, булган икән булган җитәрлек. Уза диеп гомерләрне мәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Уза диеп гомерләрне мәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарырлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Теләсәк тә, теләмәсәк тә без, гомерләрнең булмас яңасы,
Kile şul ukinmeslik itip Rəxətlənib yaşab qalası Uza deyip gümürərni məli Küngel yaşisi bitəli Yaşisi ütkənlərni indi Qaytarırlıq tügel Aldağısı bulsun bəxitli Direvgede jingil birilmey yol Gümür digen olu bu yıllar Ötkenlerden sabah olabilsek Jingilirek bulur barular Uza deyip gümür ermeli Küngel yaşisi biteli Yaşisi ötkenlerine indi Qaytarırlıq tügel Aldağısı bulsun bəxitli Uza deyip gümürərni məli Küngel yaşisi bitəli Yaşisi ötkənlərine indi Qaytarırlıq tügel Aldağısı bulsun bəxitli Ötkənlərine indi Qaytarırlıq tügel Aldağısı bulsun bəxitli Aldağısı bulsun bəxitli